бар, сіз юк. Физика законнарыма әлбәттә каршы. Минем молекулаларым, минем атомнарым, бүтін нейроннарым, алар күшелер икенче галәмгә. Бу инде хата булачак. Кик-крикук дисең дә сикерәсең. Эзотерика фән дигән сүз түгел. Бар кирәк иде. Бу кешеләр нәрсәгә ышаналар? Әлбәттә, кемдер дингә ышана. Кызыл трусик эленеп тора. Әйдә, нышы. Мине кайсы адрес буенча китәчәкләр? Боже, на что я подписал? Барыгызга сәлам, минем исемем Ләйлә, мин эзотерикага ышанам. Сәлам, минем исемем Айдар һәм мин эзотерикага ышанмыйм. Мин эзотерикага ышанам, чөнки ул миңа гел ярдәм итә, булыша тормышымда һәм иң беренче итеп ул минем күңелемне күтәрә. Мин ышанмыйм дип әйтә алам, чөнки тормышымны ниндидер рациональ нигезгә куеп алып барырга тырышам һәм үземнең менә ышанулар системасына туры килмәгән әйберләр белән һәм шулай менә эзотерика кебек фәнни нигезе булмаган, асылы булмаган әйберләр белән мавыкмыйм. Кара, ничек галәм эшли? Мин бар, сез юк. Сез NPC, мин төп герой. Һәм менә мин сезне хәзер алашам, күрдем сезне, имешеп китәм бу бинадан. Һәм сез юкка сез яшәмисез, сезнең тормышыгыз бүтән юк. Бары ниндидер машиналар узып китә, ниндидер кешеләр йөри. Мин теге шашмасын өчен генә. Чөнки мин үзем генә булсам, бу уенны уйнап чыга алмыйм. Мин уенда, без түгел, мин уенда. Һәм һәр синдә бар, но син икенче уенда. Һәм мин синең уеныңда, мин дә NPC. Һәм без бу уеннарны узырга тиешбез һәм уеннан чыгырга тиешбез. Кая чыгу ул бәлки ул Нирвана булырга мөмкин, теге Нирвана кая. Ул булырга мөмкин каядыр җәннәттә утыру. Кемдер һәр кешенең үзенең ахыры шуңа ышана. Мин ышанам менә бу уен, мин ул уенга ничектер үзгәрешләр кертә алам дигәнгә ышанам. Ягъни әйтәсе килгән фикерең инде теге фәлсәфә фәнендә солипсизм. Мин белмим сезне әйе. Ну шул инде. Менә мин бар, башкалар юк. Ул асылда солипсизм. Ну ул 10нчы гасырда килеп чыккан бер төшенчә. Син генә бар. Әйе. Шул тәрҗемә ителә инде. Ләкин мин дөньяга объективистик караш яклы, ягъни дөнья объектив яктан караганда миңа калса бар. Миннән башка да. Һәм минем булуым, булмавым дөнья өчен бөтенләй мөһим түгел. Һәм миңа күбрәк шунысы да кызык. Мин булмаган дөнья ул дөнья. Һәм нәкъ менә мин булмаган, миннән тыш дөньяны танып белү ул иң кызыгы да инде миңа калса. Һәм дөнья әлбәттә билгеле бер канунчалыклар нигезендә яши. Физика канунчалыклары бар, биологиядә канунчалыклар бар, экологик җәмгыятьтә кешеләрнең үзара тотышында килеп чыккан билгеле бер менә бу канунчалыклар, закономерностьлар бар. Һәм канунчалыклар һәм кануннар бар дип әйтәм инде. Физика, җәмгыять, космос законнары һәм башкалар. Һәм монда әйтергә мөмкин бераз катландырып, ул я ниндидер бер оптимальлеккә нигезләнеп оешкан законнар менә дөнья бит барыбер билгеле бер оптимумга таба омтыла бер яктан. Бер яктан кирсенчә аңа омтылмый энтропиягә омтыла. Миңа калса, я Алла тарафыннан урнаштырылган кагыйдә, бу минем эчке мөселман булып ышануым. Яки менә бу табигатьнең, галәмнең барга килгән вакытында билгеле бер излеклек нәтиҗәсендә килеп чыккан канунчалыклар булырга мөмкин. Әмма дөнья миннән тышта бик бар. Әйе, минем булуым монда бик тә бер дә мөһим түгел дип саныйм. 17-18 яшьләремдә минем мөгаллим дип була инде, ул миңа монтажный программаларны өйрәтәләр телевидениедә, ТНВ-да эшләгәндә. Һәм ул миңа әйтте, син укыган бармы Карлос Кастанеда дигән китапларны ди, шул авторның. Дон Хуан, тишкән бардыр инде. Менә мин аны укый башладым. Ул әйткәннән һәм миңа шуңа ошады, анда бит төрле практикалар бирде. Нәрсәдер эшлисең дә, син үзгәртәсең үзеңнең фикерләвеңне. Яки медитациягә кереп, әлбәттә анда ниндидер кулланырга ярамаган әйберләрне ашап та үзгәртәләр ялар үзләренең миләрен. Мин инде андай әйберләрем булмаганга күрә. Кызганыч. Бәлки кызганыштыр, бәлки юк. Мин күп чиракта менә анда өйрәтелгән практикаларны, йөрү практикасы, йөгерү практикасы, кендеккә карап яту, мәсәлән, ничего не делать дигән практикасы бар аның. Шундай белән эшли башлаган идем. Аннан соң шул чорда бер 20 ел элек булып чыга инде ул Симарон дигән кеше бар иде.
Аның китаплары популярлашып китте һәм симаронар дигән әйберләр барлыкка килгән. Һәм хәзерге вакытта ул менә люстрга кызыл трусик аталар бит хатын-кызлар. Ир-атлар да аталар инде. Акча кисен дип. Син беләсеңме андый берни? Эшкәм юк. Ул әле дә популяр. Ул менә симароннарның китапларында, беренче китапларында ул инде бар янди практика. Ул нәрсәне аңлата? Имештер ки, бу инде фәнни әйбер, күп галәмнәр бар. Мультивселенная бездә, име? Һәм бер галәмнән икенче галәмгә күчер өчен ниндидер сәер әйбер эшләргә кирәк. Бу тагын киноларны тәкъдим итсәң, карарга все везде и сразу дигән оскароносный кино бар бит әле. Чыккан күптән түгелне. Карамадым. Все и сразу анда героиня, төп герой төрле әйберләр, сәер әйберләр эшеп, бер галәмнән икенче галәмгә күчеп йөри. Һәм ул галәмнәрне сайлап була дигән теория бар. Менә. Һәм син ул теория буенча син ышанасың, яхшырак галәмгә күчим әле дип, ниндидер сәер әйбер эшлисең дә күчәсең. Мәсәлән, кычкырып, каты итеп паребликтан оска сикерәсең. Мәсәлән, кикрикук дисең дә сикерәсең. Һәм син дә шул галәмгә кая сиңа зарплатаны арттыралар, кайда синең яраткан ир-атың бар, машинаң. Мин шундай әйбергә ышанам. Әлбәттә, мин сирәк кулланам, чөнки мин онытам. Мин үз галәмемдә төп герой икәнне онытам да, күсе кебек илкмәндә йөри инде. Крот. Күсеме ул? Сукыр тышкан кебек. Син тотынасың инде бер әйберне эшләргә, онытасың. Галәмне үзгәртеп була икән. Менә искә төшергән саен, мин әсигә шуңа күрә мин тыңлыйм медитацияләрен, аффирмацияләрен тыңлыйм да искә төшерәм. Бу галәмдә бит мин төп герой, мин монда бөтен әйберне үзгәртә алам дигәнне аңлап, мин үзгәртәм галәмне. Бик кызык. Әйтергә сүз юк. Ну, монда инде нәрсә генә Шизофрения турында әйтәсең. Юк, аны әйтәсе килми, нишләп шизофрения бит инде юк, шизофрения ул клиник бер халат, аның үзенең билгеләмәләре бар һәм теге уңга сулга шизофрения дип әйтеп булмый кешене әлбәттә. Шизофрения ул күңелле бер түгел бердә. Көлә торган бердә түгел. Бик күңелсез һәм авыр халат, куркыныч авыру. Менә бу тасвирланган күренешләр, алар ни дәрәҗәдә гомумән эзотерика, чөнки без эзотерика дигән сүз эченә бик күп мәгънәне кертеп калдырабыз да, бик нык ялгышырга мөмкин, чөнки бик күп төрле практикалар бар. Аларның бер өлеше диннәр эчендәге практикалар. Без диннәр эчендә булган эзотерик практикаларны ничектер аерымрак карарга тиеш, чөнки алар турында беренчедән закон безгә аларны аерым карарга куша. Икенчедән без инде ничектер өйрәнгән, мәсәлән, исихазмны biz әйтмибез эзотерика дип, без әйтмибез суфийчылыкны эзотерика дип. Гәрчә формаль яктан караганда булар барысы да эзотерик практикалар булса да, син әйткән әйберләр алар күбрәк хәтта үзеңне ышандыру, үзеңә нәрсәләр йөкләү, медитация. Медитация ул гомумән бит уйлану дигән сүз. Уйланмау. Ну, мәгънәсе сүзе тәрҗемә ителә уйлану дип. Медитация ул уйлану. Киресенчә. Менә үзендә бер каршылык бар. Сүзе аңлата уйлану дигәнне, асылда ул уйламау. Ләкин уйламау ул медитациянең бер рәвеше генә. Анда төрле форматлары була. Чөнки медитация дигән сүзне уйлап чыгарганнар католиклар. Ул католик диндәге булган практика, медитация, менә иезуитлар орденында булган католиклар, алар елга беренче тапкыр шундый медитация атналар үткәрәләр, ул киресенчә уйлану. Асылда кыскасы монда бик күп төрле форматлар бар. Ягъни күренеш бик зур. Һәм без барысын берләштергәндә бик нык гадиләштерәбез һәм бәхәсебез дөрес бармаска мөмкин, конкрет формулаларында барга мөмкин. Чөнки мәсәлән, син әйткән әйберләр, алар, мультигаләмнәр инде ярагансы үзенә күрә бер төрле ярар күренеш булсын ди. Ләкин асылда нигезендә бит син бит инде кеше мәгънәсендә күчмисең, бер галәмнән икенче галәмгә яки күчәсеңме? Әлбәттә күчәм. Минем молекулаларым, минем атомнарым, бөтен нейроннарым алар күчәләр икенче галәмгә. Яхшы, физика законнары моңа әлбәттә каршы, һәм мультигаләмнәр теориясе ул төгәлләнешенчә расланган теория да түгел асылда. Икенчедән, син күчкән вакытта менә бу син күчтең А галәменнән Б галәменә, Б галәмендәге син кая юкка чыктың? Ул үлдеме, үтердеңме син аны? Юк, мин үтермим, мин аңа әйләнәм. Ул тагын да яхшырак урынга китә, галәмгә. Ишай трансформация тупсыз яхшылыкка гына бара. Да. Рики Морти да кызыграк анда физически. Юк, мин үзем үтерә алмыйм инде. Мин яратам.
Әйе, бәлки бу эзотерикадыр асылда, әйе, ошо ышанасы икән күңелдән әлбәттә. Ул бик кызыклы ышану, әмма кешеләр нәрсәгә ышаналар? Әлбәттә, кемдер дингә ышана. Шуңа күрә шунысы да бар. Ләкин мәсәлән, тагын да авыррак вакытларда мин инде кушам үземә, мәсәлән, ниндидер таро прогнозларын. Нәрсәгә мин аны кушам? Ул мине беренчедән тынычландыра. Психологиядән. Миңа психологка йөрмим бит инде, мин тарологларга тыңлыйм булча. Һәм андан начар әйбер сөйләсәләр, мин ышанмыйм. Яхшы әйбер сөйләсәләр, мин ышанам. Шул әйбер нәрсә чәч кистерәсем килә икән мин бүген. Мин карыйм, пока мин топмыйм шул гороскоп, шундый системаны кая, менә бүген чәчне кистерергә дигән топмыйча, мин чәч кистермим. Ләкин кистерәсем килә икән мин бүген аны. Мин бүген кистерәм, ләкин миңа табыра кирәк, что әйе, бүген кистерергә ярый, менә мондый система буенча. Нәрсәдәндер нигезләнеп, тәренеп китәргә кирәк. Әйе. Ну, син үзеңә эзлисең бер әйе дигән. Әйе. Знак. Хоплауны сигнал. Ну, миңа калса аңлашалар инде бу сүздән үк менә бу бөтен бу таро системасының синең очракта шулай нигезсез әйбер булуы. Чөнки син уңайлы вариантны эзлисең генә, ягъни син теге конкретно карыйсың. Әйе, ләкин шунысы юк, минем теориядә эшли. Димәк, алар миңа яхшыны юрыйлар. Име? Мин шуңа ышанам да, шул яхшылыкка омтылам. Димәк, бу кешеләр кирәк, бу система кирәк. Күп очракта. Әйе, мин килешәм синең белән бу очракта синең система эшли, ләкин ул объектив теге нигезле система түгел. Синең очракта таро эшли ни өчен? Чөнки син үзеңә уңайлы булган шушы вариантны күрәзәне сайлыйсың һәм шуңа ышанып эш итәсең. Ягъни бу шулай теге дөньядан качуны без бит барбыз да теге дөньядан чиктер качырган тулабыз теге яки бу рәвештә менә нидер кызыксынулар, шөгыльләр аша, кемдер эш аша, кемдер мәхәббәт аша, кемдер анда тагын нәрсәләр аша. Нәрсәгә? Белмим. Без дөнья бик зур, без кичкенә шуңа күрә без һәрвакыт качабыз аның зурлыгыннан, галәмнең зурлыгыннан, шуңа күрә әйдәгез бераз гына сүзләргә кертик. Без уйлап чыгарабыз, безгә бихисап инде илаһлар, аллалар, мифлар, культлар һәм башкаларны кемдер ышана гимнга, кемдер ышана Аллага, кемдер ышана тагын эзотерикага. Менә мәсәлән, бөти элеп йөриләр машинага. Әйе. Бу бит инде минем өчен бу эзотериканың бер өлеше. Әйе, ну, шулай әйтергә була, шундый культлар, шундый практикалар. Бу шуга син ышанасың Аллага түгел, ышанасың шул бөтигә. Яки Алла сакласын сүзләре, мәсәлән, ул да эзотерика. Ну, алар бит ислам диненә тыелган шуңа күрә дә. Нигә кешене куйып йөри? Кеше адам балалары диндә тыелган бик күп әйберләрне эшлиләр. Дингә рациональ караган кеше дини кеше булса да ул әйберләр белән бик мавыкмый әлбәттә. Ләкин ул шулай ук, менә гади халык дип әйтик инде, кемнегә менә просто ышанырга кирәк. Алар һәрвакыт андый форматларны уйлап чыгарганнар. Ну, безнең бабалар, бездә андый гына түгел, анда бик кызыклы ышанулар һәм амулетлар һәм башкалар, тылсым китаплары булган бездә. Безнең музейда бар тылсым китабы. Тактаб йортында бар тылсым китабы. Ул 19 гасыр күчерм кулъязмасы, ләкин аның оригиналы язылган 13 гасырда ук. Йәмәндә язылган, безгә килеп җиткән һәм бездә аның татарча комментарийлар белән бик күп төрле язмалары булган. Анда килеп карарга кирәк, нәрсә эшләргә, нәрсә кушарга кирәк монда тылсым булсын өчен. Анда бик күп кызыклы инструкциялар, схемалар бар. Ләкин ул эксклюзив әйбер, без аны бик сирәк сөйлибез. Нишләп сөйлибез? Чөнки тагын ислам диненнән ерактыр. Юк, аның өчен түгел. Нәрсәгә? Мәгълүмат ул байлык. Яшерәсез кешеләрдән. Бәлки без бөтенләй инде күптән үзебезнең милләтебез, суверенитетыбыз булыр ия. Без анда нисәр кушып. Әгәр дә ул татарга кирәк икән, ул татар китабы йортына киләчәк һәм беләчәк. Кирәк булмаса һәм белмәячәк. Шуңа күрә бу эксклюзив мәгълүмат. Ярар. Гыйлем ул бит бөтен кешегә дә бирелә торган бер түгел. Ул менә эзотеризмның бер өлеше дә тарихка карасак, ул бит инде аерым бер кешеләргә ачыла торган мәгълүмат булган. Аерым бер укытучылар булган. Каббалада да мәсәлән, анда Каббала менә эзотерикамы? Эзотерикада кертергә була. Америкада ул дин булып санала. Бездә күп нәрсә, мәсәлән, теософия эзотерикага керә торган. Ул шулай ук дини агым булып санала. Ничә әйтим, эзотерика һәм дин алар икесе аерым әйберләр түгел бит. Эзотерика вакытия культларга һәм башкаларга ышанган кешеләр дөрес булмаган карарлар кабул итәләр. Менә шул исәптән сәламәтлеккә зыянлы булган карарларын кабул итәргә мөмкиннәр. Хәтерләп үрчиләр. Икътисади яктан дөрес булмаган карарлар кабул итәргә мөмкиннәр. Мәсәлән, анда
Карады гороскопта, менә бүген акцияларга кирәк, һәм акция алды. Ну, башка бик күп төрле, бик ахмак шундый ситуациялар булырга мөмкин. Кризис ситуацияларга килгәндә, тарихтан күренгәнчә, һәрбер шундый катлаулы заманда, тарихта катлаулы заманнар күп булган иде, ләкин менә тормышка ышаныч беткән дәвердә кешеләр андый культларга ныграк ышана башлаганнар. Һәм кайбер диннәрнең килеп чыгуы да андый чорлар белән бәйле сүз уңайыннан, яки диннәр эшендәге секталарның килеп чыгуы шуңа бәйле. Бүгенге җәмгыятьтә әлбәттә кешегә без гомумән катлаулы заманда яшибез. Чөнки безнең заман ул тиз заман. Безгә психологик ярдәм кирәк булган заман. Шуңа күрә хәзер төрле коучлар, психологлар да бик популяр. Алар сөйләгән әйберләр шул ук вәгазьчеләр сөйләгән әйберләр инде асылда. Нигә алар менә вәгазьчеләрне тыңламыйлар соң? Чөнки алар коучларга баралар. Чөнки вәгазьчеләр бәлки топмыйлардыр юлын җиткерергә үз дөрес фикерләр. Аудиториясы бар. Эзотерика һәм популяр психология һәм башкалар һәрвакыт бирәләр җиңел җавапны. Фәндә, менә минем сөйләгәннән аңлашыла бит инде, фәндә җиңел җавап булмый. Фәндә җаваплар һәрвакыт катлаулы. Шуңа күрә кешеләргә кирәк җиңел җаваплар, мәсәлән, шул ук тарихи сорауларга кирәк. Мәсәлән, без сорау бирәбез, болгарлар ничек яшәгән, булар бабаларыбыз. Чын тарихчы аңлата башлаячак, менә шулай булган дип. Псевдо тарихчы сөйләп бирәчәк сезгә бөек бер тарихны, һәм ул тарихның бер нигез булмаячак, ләкин ул бик кадый һәм бөек һәм аңлаешлы булачак. Псевдо наука дигән төшенчә, псевдо сайенс ул менә гади кешегә гади дип аңлатучы фән дип әйтик инде, псевдо фән. Безгә җиңеллек кирәк, баш мия гомумән җиңеллек кирәк бит инде, җиңел җаваплар. Һәм без җиңел җавапларны эзләп барабыз, күрсәтүчеләргә, барабыз җиңел юлларны эзләп, барабыз шундый артык популяр психологларга, барабыз кемнәр безнең тагын. Син по-любому күрәгезчә булган кеше бит инде. Юк, күрәгезчә булган юк. Кызык өчен менә синең фәнни эксперимент. Барып кайтырга, мәсәлән, 10 күрәшегә һәм нәрсә сөйләр микән ул? Киләчәкне түгел, сөйләсен булганны. Булганны ярым сергә. Фәндә кызыклы әйберләр да күп. Син йөрисең килмәлегә. Да, мин башка темалар белән шөгыльләнәм. Амна ярым үткәнне сөйләсә күрәшә. Белмим, исламда бәлки ярыйдыр. Сорасам. Белмим. Ну шул. Белсә инде бик кызык, бит бер аттракцион инде ул, әйе. Ая. 10 төрле тарих синхронлы чыктылар, бик кызык. Ну, менә мин беләм, мин әнинең ни өчен йөргәнен беләм. Аңа кирәк иде ул сорауларга җаваплар һәм менә шулай теге наша культовая среда обществога керә торган кеше ул анда әйберләргә ышана, бузымга ышана бик нык. Шуңа күрә аңа андый җаваплар кирәк иде. Һәм ул җавапларын тапты дисәң дә була инде. Минем әнигә шундый яшь чагында бер шигән хатыны юраган булган синең тормышында 5 саны дип нәрсә әйткән булган инде. Һәм ул ышанып калган да инде. Әйе, шуңа 5 малае бар. Аңа ул теге һәм аның фикеренчә 5 саны кергән көннәр аны өчен уңышлы көннәр һәм башкалар. Ну, кайчак туры килә, кайчак туры килми. Төрлечә була. Ләкин ул бик каты ышанайды 55 яшькә кадәр яшим дип. Ну, узып китте. Әйе, узып китте. Димәк, 105 яшькә яшәячәк. Как минимум. Әйе. 110 булган икән. Мин конкрет үземә ышанам. Минем сертин нинди дингә ышанасым әйтәм. Лиранизм дигән дин әйтәм. Менә бар Лерон дигән кыз, мин ул. Һәм мин үземә ышанам. Ләкин ышаныр өчен андай әйберләргә миңа ниндидер барыбер учение була бит инде, ничек учение. Өйрәтмәләр кирәк име? Һәм өйрәтмәләрне мин эзләнәм, табам. Мәсәлән, Зеландны мин тыңлыйм, еш әйтәм бит, мин аңа кире кайтам андай әйберләргә эзотерика. Күңелем кәефем булмаганда. Кәефем бар икән, мин турынан там, тормыш яхшы, әйбәт. Булай кире кайтам да, һәм мәсәлән Зеландның маяк дигән әйберләрен мин күз алдым инде. Маяк ул эш, политика, безнең түрәләребез, ул маяк дип атала, һәм ул маякларга каты бирелсәң, мин шундый кеше. Син үзең беләсеңдер, мин сәр каршы булсам, мин кирип китәм ул маякка, анда сугылам берлем. Миңа әзрәкне тынычланырга кирәк вакытында. Шуңа күрә минем эзотерикада тормышымда шундый. Ул гел төрлечә. Бу юлы менә хәзерге чорда ул таро. Менә хәзер тагын яңадан Зеланд керә башлады. Яңа термин өйрәндем. Коситься желание. Ул имештер икән сөйме? Ну иде, бик кызык. Коситься ул коса сүзеннән алынган. Хатын-кызларга аны күз алдарга җиңелрәк, чөнки без чәчебезне җыеп бирибез косага. Ул нәкъ шуннан нәмуннан куяндыр үсә. Һәм
Безнең арканың уртасына хәттек шундый энергетический канал. Һәм без аңа күзебезне йомып, күз аларга тиешбез. Ниме? Һәм ул әзрәк кенә күтәрелә. Ул энергетик каса. Үзен сөйлим яңа Һәм шул мизгелдә син ниндидер хыялыңны әйтергә, уйларга тиешсең, күз алдыңа китерергә тиешсең. Һәм ул хыял тиз арада чынга аша. Мин сезгә эш дип аңлыйм моны. Беләсезме сезгә? Чөнки аны көн сайын эшләргә кирәк. Син көн сайын үз хыялың турында уйласаң, 3 минут булса да, ул эшли башлаячак. Шулай психологик алым инде асылда. Чөнки без күрәбез, монда барысы да шундый бер барлык тәгълиматлар теге яки бу рәвештә кешене психологик эшкәртүгә нигезләнгән. Шуңа күрә барысы да бер төрле рәвештә эшли инде. Карта желаний, кстати, карта желаний да эшлим бит әле мин елына бер тапкыр. Ул да эшли кебек тоела. Чөнки чыннан да син аны көн сайын күреп торасың, күз алдыйсың һәм миңа менә мондый сумка эшли бит әле, мондый машина аласы килгән бит әле дип искә төшерәсең дә ул эшли башлый. Миңа да ел сайын ясап бирәләр шундый карта, мәдәният министры ясап бирә, атала госзадание дип. Государственное задание. Эшли дигән, эшли. Ну, эшлисең инде, эшләмәсәң бит штрафы бар. Эшлисең. Әйе, асылда максат куюның бер формасы. Нормаль практика миңа калса Кемгә ничек булша инде? Әйе. Бисмилла әйтеп чыгу идән бит шулык гадәт. Ул ислам динендәге бер юла сөннәт гамәл, шуңа күрә аны бисмилла белән бөтен эшне Бу эзотерика түгелме соң? Юк, без хәзер динне эзотерикага кертеп калдырырга мөмкинбез, бу инде хата булачак. Чөнки әйткәнчә, бөтен эзотерик юнәлештә булган барлык практикалар, ышанулар системасы, китаплар һәм башкалар, алар барысы да дин түгел. Ләкин андый практикалар диннәр эчендә булырга мөмкин. Ләкин дин үзе тулысынча эзотерика булып кына калмый. Монда ике күренеш, ләкин алар бер-берсе белән кисешергә мөмкин урын-урыны белән. Мәсәлән, әйткәнчә, суфилар бар. Суфилардагы Дәрвишләр алар тоже медитация кереп. Әлбәттә, ул аны суфи юнәлешен галимнәр еш кына эзотеризм в исламе буларак карыйлар. Ислам динендәге эзотерик бер тәгълимат буларак карыйлар. Ул шундый бер фәнни караш. Ләкин фәнни дигән сүз аңлатмый теге эзотерика фән дигән сүз түгел. Вот эзотериканы өйрәнү фәне бар. Ну берничә гасырдан соң ул бит фәнгә әйләнергә мөмкин нәкъ шулай. Чөнки диндә күп диннәр хәзергә менә стабиль диннәр дигәндә безнең Россиядә дөрес дип саналган фәннәр диннәр. Әйе, алар зак булганга күрә генә секта дип саналмый. Әзрәк кенә яңарак булгач, ул сектага әйләнә, әлегә секта. Ләкин бер 100-200 елдан соң ул да дингә әйләнергә мөмкин. Монда шундый проблема бар, эзотерика кичә уйлап чыгарган бер түгел. Эзотерика бик борынгы. Ну фэн-шуй мәсәлән, ансы фэн-шуй күптәнге. Ну, гомумән эзотерика булган бик храфатлар аларга бит меңнәрчә ел инде. Башка бик күп шаннатлар ошылай булып кичә уйлап чыгарган бер түгел. 3нче көн уйлап чыгарган бер түгел. Аңа кимендә менә 700-800 ел бар. Гермес культу белән килеп чыккан күренешләр аларга шулай ук 600-700 ел. Кайбер элементлар шул ук безнең саннар белән бәйле кайбер шанулар, алар Пифагор вакытыннан барга килгән. Димәк, аларга 2-3 мең ел булырга мөмкин. Алар бары фәнгә әйләнмәгән. Киресенчә, кайбер элек фән булып саналган әйберләр фән булдан туктай. Шул ук астрология, ул элек кайбер ислам галимнәре, алар астролог та булганнар. Кешеләрне астрология буенча бүлгәләгәнне мин беләм. Һәм егетләр белән танышканда да син овен, рыбам, скорпион дип әзер кенә уйлап куясың. Чөнки мин әтием скорпион, мин беләм, что мин скорпионнар белән яшисем килми. Вот. Ләкин яхшы кеше булсалар да, яшәү бер ул, яхшы кеше икенче ул. Менә һәм ләкин мин гороскоп укымыйм. Миңа кызык түгел. Гороскоп буенча миңа кызык түгел. Әлбәттә, ниндидер характер буенча охшашлыклар бар, охшашлыклар. Һәм бәлки чыннан да дева, близнецлар белән бергә була алмый, моның белән була алмый дигәнгә мин ышанамдыр кебек тоела, ләкин көн сайын гороскопка кире кайтам. Чөнки мин беләм, аны яза, мин бит журналларда эшләгән кеше. Аны редактор яза инде, утыра шуны. Тизгенә. Сезгә бу була, сезгә теге була. Аңа ышанырга ярамый әлбәттә. Юк, миңа калса, минем фикеремчә, йолдызлыкларның ничектер кешенең холкына тәэсир итүе, ул күбрәк очраклылык, күбрәк үзеңне ышандыру. Бәлки, кебек тоела сиңа. Ләкин чыннан да күп очракта, мәсәлән, кызларны, сөмбүләләрне бергә җыясың икән, име? Аларда барыбер характерларында бер төп ниндидер элементы була ала.
алар арасында? Бу очраклык буламы бит инде, бу бит инде. Кайчак жыясың бер группага балаларны класс иттереп, мәсәлән, А классы, һәм күрәсең А классындагы балаларның барысында холыклары охшаш. Ник шулай булып чыга дисә? Белмим. Менә ул А классындагы балалар берсе туган декабрьдә, берсе февральдә, берсе мартта, сентябрьдә, ләкин алар охшаш холыклары буенча. Бәлки аларның арасында бардыр ниндидер төп доминант кеше, и ул доминантка тартылып, алар барысы да шундый. Сыйныф җитәкчесе мәсәлән алар шулай эшкәртә. Ну, шулай, алар бит охшаш. Димәк, А классының холкы шундый, Б классының холкы мондай. Син кышлык сайлаганда, син сойлыйсыңмы, ничек сойлыйсың? Мәсәлән, мин сойлыйм булай. Кызыл төстә булырга тиеш. Кышлык. Чөнки кызыл төс акча китерә торган. Акчаны салганда теге гербы гел өстә торырга тиеш. Акчалар бер-берсе белән 1000-нән алып 5000-нән 1500, 100 шулай итеп тәртиптә генә булырга тиеш. Аннан соң хәзер минем кышлыгым туры килми аңа, ләкин мин элек акча бөгелмәскә тиеш иде, минем шундый фикердә бар иде. Мен син андай шулай по-любому ниндидер әйберләрне шулай сойлыйсың син. Логик булмаган әйбер кебек. Миндә кышлык юк, минем янчыгым юк. Бу теге үрнәк кебек. Мин бер кыш сойлана алмадым, чөнки мин бар бер янчык, ләкин ул документларга сала торган, да мин бик сирәк салам, һәм аны миңа бүләк кенә әйттеләр, һәм миндә юк андай. Миндә төшкәндә юк андай, индидер менә. Носки сайлаганда мәсәлән, барбер Яраткан марка бар, һәм шуны сөйлисең. Ну, яраткан марка, ул нәрсә яратканга әйләнә. Бәлки ул сиңа ниндидер бер тапкыр алгансың да син аны, һәм ул сиңа китергән ниндидер уңыш. Юк, алай эшләми тормышта. Минем тормышта алай эшләми. Теге, ләкин бер момент бар. Бер момент бар. Менә минем миңа охшамаган бер период бар иде. Мәктәптә укыган вакытта ул. Олимпиада карьерасында охшамаган бер өлеше дип әйтик инде, бер этабы. Һәм ул вакытта мин еш тыңлаган җырны мин ничектер шушы җыр белән ассоциацияләштерә башладым. Һәм бик озак еллар дәвамында мин ул җырны тыңларга яратмый идем. Ничектер бу җыр миңа үзеннән-үзе ничектер лузерлык җыры булып тоела иде. Өстән шундый теге моңсу җыр ул, Патрик Уотсонның җыры. Һәм мин ачыктан быел гына тыңлый башладым, быел гына мин ул җырга күнектем. Теге гафу иттем ул җырны. Менә бердән-бер шундый бер мисал минем рациональ булмаган. Ләкин ул шулай, аның сәбәбе аңлашыла. Ул теге бу җыр уңышсызлык китерә дигән күрә түгел, бу җырны тыңлаган вакытта миңа күңелсез, шуңа күрә миңа күңелсез истәлекләр яңара, миңа аны яңартасым килми. Шундый бер Минем андый җырларым күп. Ну, юк, теге тормышның күңелсез татлары белән бәйле җырлар бар иде, син тыңлыйсың. Күңелсез түгел инде, теге элекке иратлар белән мәсәлән, ул җырларны инде тыңлый алмыйсың, чөнки ул гел искә төшә ул ират, ул миңа кирәк түгел. Шундый моментлар була да. Иратлар искә төшә, сиңа да. Если бы. Экспериментатор бит инде син, барыбер фән гәнгезләнгән кеше, ул барыбер экспериментлар ясарга ярата. Ничектер эксперимент аша син табасың дөреслекне. Әйдә ярты ел син ясыйсың практика ниндидер. Һәм булып чыкса нәрсәдер ахырдан, син әйтәсең, "О, бу эшле икән." Ә мин синең өчен сөйләп эшлим. Без спорлашабыз. Ярты елдан очрашып, яңадан синең сөйләшәбез. Бу тема. Ярты ел буена инде бер практиканы алып барырга минем җитмәячәк ихтиярым. Ихтияр кеше. Шуңа күрә бу нигә дәгъвага алынмыйм. Мин алмыйм бу дәгъвага. Ничек әйтсәм, юк, мин үзем өчен шакларымдыр бер экспериментлар, ләкин ул эзотерик форматта түгел. Нигә кирәк үзенең тормышын тагында катландырырга? Катландыру бит наоборот җиңеләйтү бу минем өчен. Син эшлисең кичкенә генә кыска гына практика, һәм ул син тизәйтә. Ну, мәсәлән, нинди практика булырга мөмкин? Ну, шул кассица желаниены эшләп кар. Мин башладым гына әле, мин яшәмә, мин шигырь белмәм турында. Мин кайсы тулымны үргә тиеш бу очрак. Ул инде бар синең артта имештирки, ул инде бар. Яра кассица желание түгел. Әйдә трусикны эләбез дә куябыз кызыл трусик өскә. И шулай эленсен ул ярты ел торсын, сиңа бер шиш түгел. Кызыл трусик эленеп тора. Әйдә. Мине кайсы адрес буенча китәчәкләр, кайсы йортка? Юк, ну кем күрсен сине хатының гына күрә бит. Менә бит ничек рәхәт хатын да юк. Хатын да юк. Ну, әйдә трусик атабыз да хат, сиңа хатын кирәкме? Быел кирәк түгел. Мин белән практика, хатын кыз барлыкка кәчсен өчен. Аласың 37 размерлы үй тапочкасын, хатын кыз тапочкасын, матурны, кыйбатны, һәм куясың үзенең ишек алдына, прихожага, шулай тора да, и нәкъ шул 37 размерлы хатын кыз барлыкка кәчсен тормышыңда.
Ужас какой. Ничего инде ужас. Сен керексіз хатын юк му? Сен хатын іздейбіз ме, юк му? Менә бик кызыклы, әйдәгез, мин юк башка төрле форматта моны башкарып карарга мөмкинмен. Бәлки мин моны куярмын музейга. Безнең анда гардероб бар, шунда куярмын, анда көн сайын 15 төрле яңа аяк киеме. Юк, но идея инде шәп карап. Мында сен көн сайын берсе шист түгел. Просто син тора ишек алдында приходишь та аяк кием. Ярый, мин алып куярмын. Име? Алып куярмын. Менә кызык өчен алып куярмын, менә бер. И все, и син Башмак. ахыр елның ахырында син никахлашкан ир-ат булачаксың. Димәк, менә безнең ярты ел вакыт бар, без димәк, каян тикшеп карыйбыз. Декабрь айында. Яки гыйнвардамы? Ну, иде гыйнварда. Инде гыйнварда. Гыйнварда бу чыгарылыш буенча бер комментарий кирәк булачак каналда. Апдейт. Шай көн элендеме, юкмы? Мин эшлемәсә, иде мин яңа нидер акыллый бер. Менә белмим хәтта нәрсә әйтергә. Акыллый бер. Уже югалып калдым диген. Чөнки без хәзер теге фәнни нидер нигезгә салынган дип әйтәбез. Андый принцип бар. Белмим хәтта. Нинди практика тәкъдим итәргә, практикада түгел. Бәлки син укырга әйтәме Фатиха сүрәсен ятла ди. Син Ятладыңмы? Юк инде, Ходаем. Юк инде, Ходаем. Җимнәс. Это я в Бога не верю, вот те крест дигәндәй. Астагфирулла. Ну белмим, укып карашын анда. Беләсеңме нинди китап бар? Менә син Гарри Поттер укып башлаган бит, Әйе. Бар шундай куркыныч китап, ул бик куркыныч дигәч, ул бик калын, бик зур китап. Ләкин аның бераз укый башласаң, бәлки сиңа ошап китәр. Гарри Поттер караганда кызыграк. Гарри Поттер и юк, мин бит сине чакырыйм теге дини практикалар башкарга. Ул башка бер. Гарри Поттер и методы рационального мышления дигән китап бар. Бу Гарри Поттер нигезендә ясалган фанфик сыман китап, ләкин ул китап набор рациональ фикерләү турында. Анда менә шул эзотерикада безнең теге тормышта булган набу фикерләү хаталары, когнитив хаталар, тайпылышлар турында да бик күп язылган, китерелгән. Ул Гарри Поттер сюжеты буенча бара. Шуннан да Гарри Поттер дигән җегет бар, ләкин ул ятим бала булса да, ул Петуния һәм Вернон Дурсльләр гаиләсендә үсә. Акыллы гына булып. Гарри Поттерның үзенә тиң сөйләгән. Ул анда анасына чакыралар, уку йортына, магия йортына, тылсым йортына, ләкин ул анда уку барышында тылсымны кире кага. Ни өчен аның эшләмәгән аңлата, чөнки ул бала чагыннан бирле яхшы белем алган бала. Аның теге Фикер йөртә белә торган. Фикер йөртә белә торган. Әйе, һәм ул бик кызык рәвештә шулай аңлата безгә безнең тормыштагы менә бу логик хаталарны һәм башкаларны. Ул китап язылган шундый бер волонтерлар тарафынан дип әйтгәндә, һәм аның урысчага тәрҗемәләре сатуда юк, ләкин интернетта алар бушлай таратыла. Ул менә махсус проект, ул бушлай таратыла. Мин аны урысчага тәрҗемәсен оештырган һәм хәтта русча ничәдер мең экземпляр бастырып, башкаларга бүләк итеп тараткан егет белән таныш. Мин аның белән хәтта оештырган идем Актанышта очрашу, аннан очрашу. Бик кызыклы анда команда эшли улай берләренә. Менә шуны укып карасаң, Гарри Поттер үзенә караганда менә шуны укысаң файдалырак та булачак. Ну Гарри Поттер Ну татар телендә түгел, менә татар телендә тәрҗемә ителмәгән. Всё. Мин укыйм татар телендә хәзер китапларны. Ну ярар. Метод рациональ мышления хисабына, аның хакына Зәкне урысча да укысаң була дигән. Урысча да укысаң була, чөнки шуннан соң татар халкына тагын да күбрәк файда китерә алачаксың. Дигән ышаныч белән тәкъдим итәм китапны. Мин димәк алып куям 37-нче. Нигә 37-нче? Ә сән ничек кирәк размер? Мин менә 38-39. Сән мин кирәкме? Куй 38-39. Фирза инде киңәшләр. Минеке 35. Ну, Уртача кирәк 37 булсын ярар. 37 Яхшы вариант 37-нче размер башмак. Амин алып куячакмы мин чынлапта? Ул кызык була ул. Эшли торган әйбер. Эзотерика. Да. Боже, на что я подписался? Җиңде. Дебатта җиңде. Не эшләп, мин бит сынап карыйм, бу фәнни эксперимент. Менә эшләсә, эштә барып чыкса, син җиңгән буласың. Син җиңүң әле хәл ителәчәк гыйнвар аенда гына. Эзотерикада шулай, ул син очракта эшли, минем очракта эшләмәячәк. Димәк, барысы индивидуаль. Бар, син хаклы нәрсә ягыннан. Син үзеңә ышанасың. Синең очракта менә бу бөтен бу күренешләр эшли, чөнки ул синең үзенеке. Үзеңә үзең уйлап чыгарган микрогаләмнәр, мультигаләмнәр, һәм алар синең очракта эшли, минем очракта эшләми. Ә башка бер кеше очрагында башка теория эшләячәк. Тагын нәрсә. Димәк, барысы да синең эчке фантазияларың һәм син теге Хайлый башлыйм.
Үзенә китереп куйган Таптады да қойды. Топта дип нишләп бу бит мен сиңа әйтәм, лиранизм эшли торган дин. Ләкин ул бер генә кеше очраганда эшли. Оны кіргізбеймін сектаға. Не получится. Без барыбыз да аның өчен нейроннар булырга тиеш. Мен сен лерон дей аламын. Юк, рахмет. Юк, миңа калса бүтән кешегә дә рациональ караш кирәк түгел, кстати говоря. Ни өчен? Чөнки кайбер кешеләр рациональ караш киресенчә ничектер дөньяга карата ышанычсызлык уятырга мөмкин. Шуңа билгеле бер дозаларда эзотерик караш кешегә, ул бит инде психологик бер алым дип шуны фикергә килдек бит инде без бүген әңгәмә барышында. Димәк, сиңа ул ярдәм итә икән, торсын, калсын. Сиңа дин булыша икән, торсын, калсын. Сиңа бит инде исән калырга кирәк, яшәргә кирәк. Сиңа бу әле үтерми икән сине, яшә шуны белән. Әле булыша ул миңа. Булыша икән, ну ярар яшә. Әгәр дә дөрес карарлар кабул итәсең икән, шулай итеп үзеңне ышандырып, тародан тартып үзеңә дөрес уңайлы җавапларны яшә шулай итеп. Ләкин тапсаң шундый бер кыюлык, көч, куәт рациональ карарга, рациональ карау киңрәк, киңәйтәчәк дөньяга карашны, үзеңнең теге яки бу очракта ни өчен мондай карар кабул итүеңне аңлый башлаячаксың. Теге яки бу кеше ни өчен шундый карар кабул итә һәм дөнья, икътисад, дөнья фәлсәфәсе, сәясәте ничек яши икәнен дә аңлый башларга мөмкинсең. Ләкин анда барыбер, миңа калса, упкын, караңгылык һәм депрессия белмәвең хәерлерәктер сыман тоела. Мин бөтенләй дебатларда катнашканда, кем белән талашканда, ахырдан гел елап бетә минем, чөнки мин үз фикеремне җиткерә алмыйм кебек тоела. Ләкин син тыңлый торган кеше булган күрә, син теге аңлап, теге әзрәк кенә буңгырарак инде дип кайтачаксың. Башсызрак икән бу дип. Ләкин барыбер сиңа сөйләгәчтә мин теге тынычландым, мине аңларлык кеше бар икәнен, теге тыңларлык кеше бар икән. Аңларлык түгел, тыңларлык. Психолог. Яхшы психолог. Шуңа син белән аралашу бик рәхәт, күңелле. Рәхмәт сиңа. Менә, шуны әйтәсем килгән. Миңа да бик рәхәт булды, чөнки барыбер дебатларда гадәттә кешеләр тырышалар җиңәргә, без бер аңларга тырыштык. Миңа калса шунысы бик рәхәт. Һәм мин бу әңгәмәдән, дебаттан чыгам махсус бирем белән. Мин монда иң күп теге бурычлы булып калган кеше. Шуңа күрә менә 6 айдан соң карарбыз. Нәрсә булыр? Теге Эркәй Зайдулла кебек әтигә спорлашканнар алар ярты елда өйләнәм дигән Эркәй абый. Өйләнмәсәм Наполеон дигән коньяк коробка алып киләчәкмен дигән. Бер айдан соң алып килгән ул коньякны. Нәмә кирәк ул хатын дигән. Ул шешәбез. Шул вариантта бар. Безнең фәнни эксперимент, шуңа күрә январьда карарбыз барысында. Мен тапшырып алырга барам бүген. Мин җиңдем дип әйтәм.